Не влюбляйся, я не твой герой. Будет больно, не тревожь покой. Ты скучаешь так же, как и я. Снова плачешь, не твоя вина. Selam dostlar, bugün biz Korsun'da. Biride bugün yaş artist Rail Arıslanov'ның konserti olacak. Sosyal şirkelerde milyonlagan koravlar, yazıcılar jigan muzikant bugün tamaşaçıga özünün en motor, en yakты jırların təqdim edecek. Әлеге кичәнең motor mizgillerin sizге təqdim etәбез. Bizning bilan bulığız. Gittik. Bu benim сольный концерт. Her yılını өткәрәм. Казанда уже 2019 елдан башлап. Bu концертта мин бер үзем генә булмыйм. Мине белән группа уйный. Ударный, бас гитаралар. Шуңа күрә бик төпле, сыйфатлы тавыш булачак. Кеше көтә, кеше сорый. Соцсетләрдә, шилтерләрдә бик еш язалар. Кайчан концерт була, шуңа күрә менә озак көттөрмәскә булдым үткәрергә хәзер. Менә шундый мәйданчыгы дик, клуб урыны шундый кунакларга ул тиге тик тормас өчен утырып концерт карамас өчен яисә ни өчен менә бу площадка сайланды? Бу минем тамашачыларым карт түгел, күбесенең басып биисе килә һәм сәхнә каршында басып миңа карарга, мине белән көләргә, шуңа күрә. Но шулай карамастан да утыр урыннар тоже бар. Монда гына алар әзрәк. Бу вообще минем тур 5 шәһәр буйлап концертлар куябыз. Именно менә бу сәхнәдә бераз әзрәк утыр урыннары, но аннан да карамастан алар бар. Шуңа күрә кемдер ярата утыра, кемнең басып тыңлыйсы килә, тоже басып тыңлыйлар. Бийләрдә, потому что безне аларны бийтүче инструментлар бар. Рәхмәт. Менә үзең гомумән бу концерттан нинди көтәсең, нинди тамашачы көтәсең? Яисә инде син ништер беләсеңме кемнәр килгән бүген? Беренче чиракта минем язылучыларым киләчәк интернеттан. Алар мине һәр көн карыйлар. Ләкин бүген генә алар күзгә күз мине күрә ала. Моңа кадәр интернетта гына карыйлар иде. Шуңа күрә анда балалар да бар, зур кешеләр дә бар, бүтән яшьтәге кешеләр булачак. Лейн, встречайте. Dostlar, bilsəgез, hər intervью alından әлеге кыз ничек бейді, сикірді, һәм кыланды. Моны барыгыз танығансыздыр инде, ул талантлы, яшь. Талантлы. Лейна. Лейна, менә син бүген дустың бит инде. Әйе, дөрес. Раил концертына килдең. Һәм бүген чыгышта ясыйсың. Гомумән менә Раил иҗатын үзең дә артист буларак ничек бәяләр идең? Менә мин бүген дә уйладым, ул сорау турында. Белгәнмендер сез миндә интервью аларсыз дип. Менә без Казанда 3 менә шундый яшь артист дип уйлыйм мин. Менә мин, Марат Яруллин, алгара китте, конечно. Раил Арысланов толдыра куйдыр артта. Һәм менә мин уйлыйм, безгә бер-беребезне менә шулай итеп поддерживать итеп, бер-беребезнең концертында чыгыш ясагач, менә мин үзем бәхетле, алар да бәхетле дип уйлыйм, чөнки поддержка ул иң мөһиме безнең тормышта, безнең әлеге дөньяда. Шуңа күрә мин бик шат, мин монда булганга. Ничек уйлыйсың, хәр бүгенге Раил фанатлары сине ничек кабул итерләр микән? Или наоборот, малайна белем барсыйлы как? Мин кайгырмыйм, мин уйлыйм, алар мине яратырлар дип. Шуңа күрә, шуңа күрә дип, моны обрежем, окей. Чөнки Раил Арысланов сентябрьдә минем концертта чыгыш ясады һәм минем тамашачылар аны бик яратты. Һәм мин өметләнеп калам инде, аның тамашачылары да мине яратыр дип. Без дә шөмөтләнеп калабыз һәм Лейнаның җырын көтәбез һәм сезгә дә һәр күрсәтәчәкбез. Менә хәзер була. Әйдә йөрик. Всё. Азат, сіз бүгін Раил концертына ничек килеп эләктегез? Ул мине чакырды. Үзе 2 билет бирде. Мен монда концертны Назаре дигән концертны тыңлап утырам.
Ничек мен менә күп мәҗир башкарды инде. Ничек иҗатын бәяләрсез икән. Менә ниндирәк ул? Менә хәзерге попсовый башкаручылардан нәрсә белән аерыла дик? Ну, беренчедән, менә мин дус кызым белән шуны тоже сөйләшеп тордык, утырмадык. Миңа Раилнең исполнениесе нәрсә белән ошый, чөнки беренчедән мин аны беләм, шуңа күрә мин аның музыкасы, аның җырлары ничек тә икенче төрлерәк хисләйме. Теге шит кеше түгел. Шуңа күрә икенче төрлерәк хислә. Һәм инде нәрсәне әйтеп китеп була. Тавышы, миңа калса тавышы бик тә матур. Аудиториясе бар. YouTube'та 2 миллион 700 подписчик. Тавышы бар, әйткәнчә, исполнениесе, харизмасы бар. Шуңа күрә миңа концерт бик тә ошый. Алга таба да уңышлар телим Раилгә. Минем уже муен орта башлады. Шуны кыска күрә. Инде, шуны әйткән. Рәхмәт Виктор. Достар, шуның белән безнең репортажыбыз тәмам. Концерт бик якты, бик дәртле һәм бик кызыклы узды. Раил үзе дә, аның иҗатташ дуслары да чыгыш ясады. Бүген сәхнәдә Раилнең иң популяр җырлары, шулай кавер җырлары яңгырады һәм татарча җырлар да әлбәттә булды, чөнки без Казанда һәм Раил Арысланов татар малае бит инде. Киләчәктә дә Раилнең шундый концертлары күбрәк булсын дип теләп калабыз һәм иҗатында уңышлар телибез. Һәм шуның белән репортажыбызны тәмамлыйбыз. Пока-пока.